Selam dostlar, biz Farhat ham bu 8-chi chiqarilish. Selam, biz haligina Turkiyadan qaytdik. Nishik aytganimizni qoraysiz kelsa, mana sizga siltama. Boshlaylik. Dostlar, nechik o'ylaysiz? Tatar kishisi jırlaymi bu jırni, alla urus kishisimi? Этот вечер. Aliga tatarmi, urusmi ekanini aytirga avr. Balki u kishida tugildir. Balki bu yigit robotdir. Этот вечер. Amina bu jırning qo'shimtasi Bu yigitning tatar ekanini ko'rsatadi. Зеленоглазое такси. Hatta Bayarskiy abi da bu yigitdan kinnashir edi. Зеленоглазое такси. Lekin borisi da oldi hali. Bu yigit videoning ozag'ida o'zin Lady Gaga deb his etadi. Где будут рады не всегда. Всегда. Afarin! Sendan tog'i jırlar kutib qolamiz. İxtibar! Rossiyaning Premier Ministri Vladimir Vladimirovich Putin сөйлей. Tatarcha. Казанын мен еллык язмышында Россиянын әһәмиятле тарихи этаплары чыгылыш тапкан. Һәм ватанын безнең это еще не все, что я умею. Это еще не все, что я умею. Мин әле парашют белән сикерәм. Әбиләрне юл аркылы чыгарам һәм җырлый беләм. Зеленоглазое такси. Чөнки мин бердәм Россия партиясыннан. Афарин, Putin tatarcha сөйли. Безнеңчә ул татар теле дәресләрен алып барырга тиеш. Язмышында Язмышында Истәнлек. дәүләт члены Дәүләт члены. Владимир Владимирович Путин. Нәрсә, Путинга афарин? Татар телен өйрәнә. Калганнары, карагыз нәрсә эшләп ята. Я прошу прощения. Господа, я прошу прощения. Ой, ну что вы делаете? Ну что же вы делаете? Ну что же вы делаете? Юк, бу бердәм Россия рекламасы дип уйламагыз. Әгәр без кемгә тавыш бирәбез дип сорасагыз, Безнең тавыш Илдан Хаттапов өчен. аның турында афарин сәхифәсендә. Мин Илдан Хаттапов. Мин сезнең тормышыгызны яхшыртам. Мин башка депутатлар шикелле кыйммәт машиналарда йөрмим. Госсоветка тизрәк. Әгәр дә минем өчен тавыш бирсәгез, мин хәерчеләрне байытам. Булымы? Булды. Әгәр дә минем өчен тавыш бирсәгез, мин урамнарда агачлар утыртам. Карала банда. Кел бunda. Келдим. Кел әле. Илдан Хаттапов. Мин сәламәт тормыш рәвеше өчен. Дустым, калдыр әле, хәзинә. Бер батка ал әле. DJ Сиңа видео шоса Фәрхат һәм Фәрхат дигән. Син менә бу сылтамага кер һәм анда миңа ышыйга бас. Миңа ышыйга баскач, дусларга сөйләргә дигәнне бас. Уш. Аннары соң YouTube'ка сылтама мында. Анда кер һәм рәхәтлән. Минем исемем Әлмән. Рәхмәт сезгә дускайла караган өчен Фәрхат.
To'xta de. To'xta de. Хорош. To'xta, turmush olmaz. Kel al bundan. Kel.